Кишеченле районының борынгы һәм иң зур авылларының берсе генә түгел, ул шушы якларда экономик яктан да иң тотарыклы, аягында нык басып торучы хуҗалыкларның берсе. Авыл халкы узган гасырның нинди генә катлаулы елларында да күмәк хуҗалыкны саклап кала алган. Нәкъ менә шул елларда Чынлылылар колхоз рәисе итеп, һөнәре буенча укытучы булган Борис Гафуровны сайлап куялар да инде. Һәм ялгышмыйлар. Нинди генә авыр чор булса да, Чынлы хуҗалыгы районда иң беренчеләрдән булып, авылга газ кертә, күпер, юллар, су үткәргечләр салдыра. Шулай да Борис Гафуровның авылда иң беренче төзелеше ул мәчет була. Yıllar deriz kraliçe buldu. Bir gavur yıllar buldu. Kırılıklı yıllar, yangırlı yıllar, salkın yıllar. Ne kadar bari bir bizge niçikte cingilliğe birdi. Ben bunu uylayayım. Analiz edemezsin. Benim bitinde tırmış, rukovodящий biyografiyam başladı. İzgişten, мәчет, küper, yollar, su. Şuna göre kadar mene bilgileri. Хуҗалык мәчет төзелешенә акчалата, төзелеш материаллары белән ярдәм итсә, аны башлап йөрүче, эшне оештыручы бүген инде мәрхүм булган Мидхәт абый Кәлимуллин була. Аның йөрәгендә бар иде ул мәчет, Алланың барлыгына, берлегенә ышанып яшәде. Ул Мәскәүгә барып рөхсәт алып кайтты җир алырга. Шул еллардан бирле 30 елдан артык гомер узган. Төзелеш материалларына зур кытлык вакытта, кул астында булган арзан, сыйфаты түбән материаллардан төзелгән мәчетнең тышкы эчке якларында искерә. Мәчеткә йөрүчеләр хуҗалык рәисе белән киңәшәләрдә гыйбадәтханәне яңартырга уйлыйлар һәм 2 ай эчендә яңартылган мәчеткә аяк басалар. Бик матур булган, бик шатланабыз. Бик шатланганга күрә аяк тыктык менә. Киләчәктә менә шул мәчеткә килеп, намазлар укып, шатланып кайтып, тагын өйдә дә намазлар укып, семьяларыбызга, балаларыбызга теләкләр теләп, язсын яшәргә. Алдагы көндә дә гаилә бәхете, саулык, сәламәтлек телим җитәкчеләргә һәм муллаларыбызга. Мәчетне яңа баштан капиталь төзекләндерүдә читтәге авылдашлар да үз өлешен керткән. Кеше Чынлыда туып, бүген Тәтеш районы башлыгы булып эшләүче Рамис Софиулов шуларның берсе. Сабый чактагы мәчетсез авылның ул көннәре бүген дә аның хәтерендә. Бабай белән без her gün onlar cuma'ya gidiyorlar. Bizden yokta indi Zafer abilarda bütün gayet bayramlarını ütküreydiler. Şulay oyunda cuma'ya ondan sonra bütün namazlarını okulaydı. Şükür бүген шәһәрләрдә генә түгел, авыллардагы мәчет каршында да мәдрәсәләрдә уку эше оештырылган. Республикабыздагы 8 мәдрәсәдә бүген 1500-гә якын шәкерт белем ала. Алашкыр мәдрәсәбез эшли, кадрларыбыз җитә. Кытлык юк кадрларга. Кытлык юк, ләкин кызганычка каршы яшьләребез бик яшьләребезнең авылга кайтасы килми, шундый проблема бар. Авылларда яшь имамнар кытлыгын ябу һәм халыкны ислам нигезләрен өйрәтү өчен мәчетләр үзләре дә укыту системасын булдырган. Зәйтүнә Салакаева бик матур дин дәресләре алып бара бездә. Бик күп кеше өйрәнде инде дингә. Динне ташламады безнең авыл. Ну, Алланың рәхмәте өчен хәзерге җитәкчеләргә менә Равин башлыгына да тырышалар, алып баралар. Ген динде күтәрү югында. Район башлыгы Марат Гафаров сүзләренчә, райондагы 26 мәчеттә дә бүген шундый курслар оештырылган. Монда укучылар арасында яшьләр дә байтак. Дин безне нәрсәгә кирәк? Ул безне берләштерә. Ул безне менә шулай иттереп, матур иттереп, аралашырга ярдәм итә. Һәм инде безне тәрбияли. Райондагы беренче мәчетнең ачылуына багышланган бәйрәм мәктәптә авылдашлар һәм кунаклар катнашындагы Корбан ашы мәҗлесе белән тәмамланды. Чүпрәле районыннан Рамис Сафин, Әхмәт Мөдәрисов, Яңа Гасыр каналы.